Иреклеләр һәм җәмәгать эшлеклеләре Донбасста яшәүчеләргә булышуда берләшергә чакыра. Масса күләм мәгълүмати сугыштан котылуның төп юлы берләшү. Украинаға бәйле фейклар безнең әхлакны, безнең җәмгыятьне какшатуга, безнең җәмгыятьне таркатуга, бәхәсләр, дошманлык тудыруга, бер үк вакытта кешеләрдә шым таратуга, психиканы бузуга, истерик хәлгә җиткерүгә юнәлдерелгән. Хәзер Украинадагы хәл турында шундый ялган мәгълүматлар таратыла дип исәпли Диалог автономияле коммерцияле булмаган оешмасының стратегик юнәлешләр үсеше буенча җитәкчесе Тимофей Ви. Татарстан Республикасының Иҗади яшьләр академиясе президенты Никита Баталов мондый фикерен белдерде. Без үзебезнең хезмәттәшләр кебек үк коммерцияле булмаган секторда төрле проектлар өстендә эшлибез. Ә хәзер без берләштек. Гади булмаган вакытта ярдәм кирәк булучыларны ташламыйбыз. Хәзерге вакытта мы вместе, без бергә дигән гуманитар ярдәм штабы эшли. Һәркем Донецкий һәм Луганский халык республикаларыннан мәҗбүри күченеп китүчеләргә хәлдән килгәнчә булышлык күрсәтә ала. Әйдәгез бер-беребезгә теләктәшлек күрсәтик, бергә булыйк, дип аңлатты Татарстан Республикасының Иҗади эшләр академиясе президенты Никита Баталов.